Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlar. Halkımız tırmışında bulgan uçraşular hem vakigalar bilen tanıştıruvuzunu devam etəbiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız. Bugünkü çıkarılışta. Şəxslerde danlıqlı Tatar xатын kızları. Şuradağı əsərlərini qarasaq, bir yaxdan o müğəliməni yuqarıға көтәріп qaraylar. İkinci yaxdan bir türlü cəmiyyətinin, xalqının bik xoplab jitməyi də var indi. Minsk şəhərində Cəmix məscidi. Minsk şəhəri Cəmix məscidinin özünün boy kitabxanası da var. Менә biz onun hazır bir бүлегендә. Bir ailədə 11 bala. Мен әтигә рәхмәт итәм. Biz туганнар белән дус яшәбез. Tatar Mıngı televizyon konkursu Sümbür tübәгендә. Baksan, менә шит регионнарда да бик күп матур җырлаучы яшьләребез бар икән. 19-cı ғасырның уртасына қадар хатын кызның хукуклары булмый диярлек. Алдыңгы карашлы татар ирләре хатыннарын гыйлемни тәргә тырыша. Бу эшне Шиһабетдин Мәрҗани, Ризаетдин Фәхретдин кебек дин әһелләре башлап җибәрә. Алар милләт киләчәген бары тик мәгърифәтле аналар белән бәйли. 20-нчы йөз башында гомуми милли күтәрелештә татар кызларының аң белемгә омтылуы, кеше арасына чыгуы, мода буенча киенү турында күп языла. Татар җәмгыятендә төрле өлкәләрдә дан казанган хатын кызларыбыз исеме яңгырый башлый. Бүген шәхесләр сәхифәсендә без аларның кайберләре хакында җиткерербез. XIX гасыр ахыры 20-нчы гасыр башындагы татар хатын-кызларының ул чордагы халәтен тоткынлыктан иреккә чыккан вакыт дип атарга була. Үз тормыш юлын сайлау мөмкинлеге, мәктәп һәм гимназия, университетларда уку, төрле гыйльми эшләр язу, газета, журналлар чыгаруда актив катнашу, хәйриячелек һәм иганәчелек белән шөгыльләнү. Ул заманда татар җәмгыятендә милләт аналары дигән төшенчә барлыкка килә. Гыйлемле, асыл затларыбыз бу вакытта чын мәгънәсендә халкыбыз арасында агарту эшен алып бара башлый. Сара Шакулова да, Амина Мухудинова һәм күбесе Абру Сайфи, Захида Бурнашевалар барсы да мөгалимә булып эшләгәннәр. Хәйрияче хатыннарны алсак инде, әлбәттә, Фатиха Аитованы әйтеп үтәргә кирәк. Татарның беренче гимназиясын, кызлар гимназиясын булдыра. Татар иратларның үз гимназиялары булмый. 1916 елда Казанда кызлар гимназиясы ачыла. Шулай ук дөнья күләм танылган Исмагыйль бәй Гаспралының Тәрҗеман газетасы да аның хатыны Зөһрә Акчурина Гаспралы бирнә акчасына чыгарыла. Һәм менә Зөһрә ханым кебрәк тагын бер үрнәк, ул инде Казан белән бәйле Сөембикә журналы битендә Якуб Халили дигән мөгаллим чыгара башлый. Аның хатыны Әсма ханым Шафигулина. Ул Казан губернасында Акҗигит авылында яшәгән сәүдәгәр Захидулла Шафигулин дигән кешенең кызы, һәм ул бик бай сәүдәгәр була инде. Ул да менә шул хатын-кызларны укыту эшендә дә ул зур өлеш керткән кеше. Ул Казан губернасында 1872 елда беренчеләрдән булып кызлар мәктәбе оештыра. Мөгаллимәләр чакырта, күп акчалар түләтеп эшләтә анда. Ул елларда Сөембикә журналында күп кенә шагыйрәләр дә бастырылган. Иң танылганы гыйффәтле туташ тәхәллүсе астында иҗат итүче Захида Бурнашева. Әти-әнисе аның әлеге эшенә каршы төшәләр. Шуңа да ул аларга бәйле булмас өчен үз хисабына эшләп яшәргә кирәк дигән фикер белән Мәскәүгә китә һәм анда мөгаллимлек эше белән шөгыльләнә. Гомумән, татар кызлары өчен бу чорда 20-нчы гасыр башында 2 ел барлыкка килә инде. Бер яктан әтисенә нисен тыңлап яратмаган кешесенә кияүгә чыгып китә, икенче яктан мөгаллимә булып, белем алып, үзаллы яшәй ала һәм үзенә охшаганча тормышын төзи башлый. Шундый карашлы хатын-кызлар арасында иң танылганнары Сәйярдән Уфага китеп 1912 елда анда Нур труппасын оештырган беренче татар актрисасы Сәхип Җамал Гыйззатуллина Волжская. Беренчеләрдән Европага чыгып борынгы Сорбонна университетында белем алган һәм аннан соң укучыларга төгәл фәннәрне өйрәткән математик Сара Шакулова.
Татар әдәбиятендәге шул чордагы әсәрләрне карасак, бер яктан ул мөгаллимәне югарыга күтәреп карыйлар, икенче яктан бер төрле җәмгыятьнең, халыкның бик хуплап җитмәве дә бар. Кайчакта мөгаллимлек эше белән шөгыльләнгән хатын-кызлар үзләренең эшсез калган ирләрен дә үз хисапларына яшәткән. Мәсәлән, үзеннән 30 яшькә өлкәнрәк тол калган иргә кияүгә чыккан мулла кызы Махруй Музаффария. Хаҗи Әхмәт мулла инде аның исеме, указын алалар. Указын алалар, ул эшсез кала. Мулла түгел. Бу барыбер Остазбикә кебек бит инде. Ул рус-татар мәктәбенә эшкә кергән. Вероучительница, дин белеме буенча инде. Хадиша Ахмерова дигән ханым, ул тол хатын була инде, чиновникның тол хатыны. Ул менә шундый русча, татарча мәктәп оештыра һәм шунда Махруй Музаффарияны чакыра эшкә. Мөгаллим хатын-кызларның ирләре күбесенчә үзләре дә шул өлкәдә эшли торган була. Ә менә Ләбибә Хөсәйниянең ире гади приказчы булып эшли. Шуңа да карамастан, ул башта Галимҗан Барудинның хатыны белән берлектә ачып җибәргән мәктәп нигезендә үзенең Ләбибия мәктәбен ачуга ирешә. Һәм ул үз мәхәлләдәсендәге кызларны гына укытмый, ә ярлы кызларны да алып укыта. Дөньяви белемнәрне алып, мөгаллимлек эше белән генә түгел, журналист булып эшләүче хатын-кызлар да күбәйгән. Фатима Фарида Наурузова дигән ханымны, һәм ул ире белән, иптәше белән бергә инде Томскида Сибирия дигән газета чыгаруда катнаша, һәм Уфада тормыш газетын чыгарганда да ул катнаша, һәм ул тормыш газетында Сибириядә дә хатын-кызларга арналган битләре була инде, женские странички. Махуб Жамал Акчурина ул Шура журналында да күп кенә мәкаләләр белән, хикәяләр белән бастырылган кеше. Татар хатын-кызлары арасында беренче табибәләр дә барлыкка килә. Биби Разия Тазиддин кызы Кутлыярова турында, һәм ул менә 90-нчы елларда, 80-нчы еллар ахырында Санкт-Петербургка барып, табибә булып укып чыга инде. Башта Кутлыярова Касимда эшли, аннары Оренбургка күченеп китә. Оренбургта ул мусульманнарны давалау белән генә шикләнеп калмый, ул җәмгыять эшендә дә бик актив катнаша. 1912 елда аның ярдәме белән Оренбург мөселман хатын-кызлар оешмасы төзелә. Шулай ук ул татар гимназиясын бетергән кызларга югары уку йортына керер өчен курслар оештыра. 20-нчы гасыр башындагы мәгърифәт учагы булдырып, гыйлемгә тартып, татар балаларын белемле итүче милләт аналарына бу урында баш иясе генә кала. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Изгелек җирдә ятмый диләр безнең халыкта. Ул һәр вакыт ярдәмгә мохтаҗ күңелләргә үтеп кирип, игелек булып әйләнеп кайта. Башкортстанның Шаран районында яшәүче Әхмәт Вәлиевләр гаиләсе 11 бала үстерә. Шуларның 10-сы кайчандыр ятимлек ачысын татыган сабыйлар. Бүген Фәнис һәм Лүзия Әхмәт Вәлиевләр яраткан әти-әни дә, әби-бабай да. Нарасыйларны бәхетле итәр өчен күп киртәләр үтергә туры килә. Балалар йорты бусагасын шактый озак таптыялар. Әмма ләкин батыр йөрәкле милләттәшләребез бирешми, үзенекен итә. Нәни Әхмәт Вәлиевләр белән якыннанрак хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова танышып кайтты. Кайчандыр сагыш тулы күзле сабыйлар бүген өмет һәм бәхет бүләк итүче әти-әнигә мөхәббәт тулы караш белән тибәргән. Төрле милләттән булган, төрле холыклы балаларга күңел җылысын Шаран авылында яшәүче Фәнис һәм Лүзия Әхмәт Вәлиевләр бүләк итә. Ике кызлары тормышлы булгач, кече улларына иптәшкә ятимнәр йортыннан бала алып кайтырга ниятли алар. Иптәшем миңа әйтә иде, берәр нидән балалар йортыннан берәр сабый алып кайтайык, булмаса ди инде. Мин аның нин шуны көткән генә күк. Сразу әйтәм, мин риза, мин. Шул вакыттан башлап йортка бер артлы 9 бала кайта. Аларның берничәсе апалы-энеле, абыйлы-сеңелле. Башта Әхмәт Вәлиевләр ялларда ятимнәрне кунакка алу программасы буенча 4 бер туганны алып килә. Кире итеп куяр вакыт җиткәч, сабыйларның күз яшьләрен күреп, бернигә карамастан аларны үзләрендә калдыра. 14 яшьлек Вика инде ул сүләй. Без ди больниста яткан чагында ди салютлар нитәләр яңа ел вакытында эләккәннәр инде алар. Мин дигел ди шул салютларга карап үземнең желанием загадать иттем. Бүтүнебезне дә бер гаиләгә алсыннар дип әйтеп ди. Мөгъҗизәләр исә дәвам итә. Лүзия ханым бала белән дәваханада булган вакытта күрше палатада бер үзе яткан ятим сабыйның үксеп елаган тавышын ишетеп кала. 3 айлык нарасыйның күзләрен күрү белән
аңа гашыйк була ул. Ләкин табиблар да, опека хезмәткәрләре дә баланы алуга каршы чыга. Нәни кызчыкта куркыныч чыгышлы чир барлыгы беленә. Әмма ләкин Сабираның булачак әти-әнисе бирешми. Төрле киртәләр үтеп, баланы үзләренә алып кайта. Күңелем сизенәди, ул сәламәт икән, шуннан да подтверждаться отрицательный bütün анализлар. Кызганычка каршы бүген җәмгыятьтә михрибанлылык, изгелек, якты күңел кебек сыйфатларга караш төрлечә. Әхмәт Валиевлар гаиләсенә дә авыр, кырыс сүзләр ишетергә туры килә. Бала җыеп байлык туплау фикере аеруча күңелне кыра диләр алар. Капка артындагы дөнья, как будто гел икенче дөнья, безнеке гелдә икенче дөнья. Шундый менә ике государственный күк яшәй башладык шундый. Шул менә җанга тынычлык, ниндидер бер нәрсә кирәкми ул менә. Аның акчасы да инде теге сабыйларны карарга бирәләр. Рәхмәт, тоже аякка күтәрергә кирәк. Күңел байлыгы бирде ул балалар безгә шул хәтле. Мин әтигә, әнигә рәхмәт итәм. Без туганнар белән дус яшибез. Гаилә шактый киңәйгәч, йортны зурайту мәсьәләсе барлыкка килә. Шул вакытта Ерак Новосибирск шәһәрендә оештырылган хәйрия фонды ярдәм кулын суза. 1 миллион акча күчерделәр. Безвозмездно. Потом без өйләрне салып бетердек, сам пристройларны, барсында мунчаларны, икенче мунча и алар килеп карадылар. Мәхәббәткә тулы гаиләдә тәрбияләнүче балалар сабырлык һәм әдәплелек белән аерылып тора. Әти-әни исә газиз сабыйларын дөнья белән таныштырырга хыяллана. Кызганычка каршы, дәүләт бүләк иткән машинаның эксплуатация срогы үтү сәбәпле кулланырга яраксыз. Бүген күмәк балалы милләттәшләребез ярдәмгә мохтаҗ. Без районда иң күп балалы гаилә булып торабыз. Без бик шатбыз, бәхетлебез. Балаларны җөртергә бер мәсьәлә генә борчый. Балаларыбызны Уфага, Казанга, циркларга, музейларга алып чыгарга транспорт мәсьәләсе белән бик иза чигәбез. Шуның аркасында бер кайга чыга алмыйбыз балаларыбыз белән. Изгелек җирдә бер кайчан да ятып калмый. Олы йөрәкле Әхмәт Валиевларга да игелек булып кайтыр дигән ышанычта калабыз. Шоран районыннан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Журналист һәм язучы прозаик Госман Гомәр улы Гомәров вафат. Ул 1933 елның 10 гыйнварында Татарстанның Балык Бистәсе районы Шикнәү Ширмешәне авылында туа. Язучы Госман Гомәр татар матбугатын үстерүгә 70 елга якын гомерен багышлый. Республика журналистлар берлеген оештыруда башлап йөргән. Казан дәүләт университетында журналистика бүлеген ачу өчен күп тырышлык куйган шәхес. Тел дә булыр, мәктәпләр дә булыр, татар халкы исәндә калыр. Һәм әле бәлки хуҗа да булыр, кайчан да булса. Рухи һәм дини тәгълиматларны тирәннән аңлап, эш йөртүче татар зыялысы иде. Урыны оҗмахта булсын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Минск шәһәрендә Җәмих мәчете. Минск шәһәре Җәмих мәчетенең үзенең бай китапханәсе дә бар. Менә без аның хәзер бер бүлегендә. Татар моңы телевизион конкурсы Сембер төбәгендә. Баксаң, менә чит регионнарда да бик күп матур җырлаучы яшьләребез бар икән. Хәзер без сезне Белоруссиягә чакырабыз. Бу илдә 10 меңгә якын милләттәшебез гомер кичерә. Татарлар тарихы монда 600 елдан артык исәпләнә. Телне югалттык, тик дин безне саклап калды диялар. Хәзерге вакытта Белоруссиядә 10 гыйбадәтханә бар. Бүген без сезнең белән Минск каласындагы Җәмих мәчетенә тукталырбыз. Сүз Гөлия Садыйковага. И мы тогда организовали мусульманское религиозное объединение и управление мусульманским религиозным объединением. А потом уже в скобках мы написали муфтият. Пала такая доля, что вот давайте вот меня избрать муфтием.
И тогда постановили, что каждые 2 года будем переизбирать. Исмаил әфәнде 1929 елда Клецк шәһәрендә туган, әтиләре имам була. Укый язарга да ул иң беренче гарәп телендә өйрәнә. Шуңа мөфти вазифасының максатларын түгел аңлый. Иң төп бурыч мәчетне торгызу. 2004 елда Исмаил Александрович вазифасыннан китә. Ул башлаган эшне Әбүбәкер Шабанович кабул итеп ала. Мәчет 1901 елда төзелгән гыйбадәтханәгә охшаш дигән идек. Ә зурлыгы буенча хәзергесе 5 тапкырга артык. Вы были на первом этаже, там, где по периметру этого всего здания расположены помещения административные, технические, учебный класс, комната для имамов, библиотека, музей. Вот так мы спланировали вот этот первый этаж. Средства собирали всем миром. Бүген Белоруссиядә мусульманнар саны 100 меңгә якын. Минск шәһәре җәмигъ мәчете аларның һәрберсе өчен ислам учагы. Без мәчетнең имам хатибы Зариф Зудин белән дә аралашып алдык. Тамырлары Пенза өлкәсеннән, Башкортстанда ислам институтын тәмамлый. Юллама белән бирегә җибәрелә, инде 10 елдан артык эшли. Атна сайын җума намазы үткәрелә, без хутбаны укыбыз, намазны үткәрәбез. Аннары атна сонында балаларга шул җума көннән башлап, кичтән воскресенье көненә кадәр шул балаларга дәресләрне бирәбез. Балаларга да, улы кешеләргә дә, хатын-кызларга аеры, ир-атларга аеры дәресләр, монда дин буенча дәресләрне монда алып барабыз. Монда балаларга байрамнарны ясыйбыз, аниматорларны чакырып, вот шул монда яшь поколениясыны җитештерергә тырышабыз инде. Рамазан айында көн сайын монда ифтарлар үткәрелә, таравих намазлары үткәрелә. Никах монда кыйдырабыз. Исем кушу балаларга да монда уздырабыз. Сүннәт байрамы да үткәрергә без монда тырышабыз. Как раз шул докторлар белән, больницалар белән сөйләшеп. Март айында намаз уку буенча балалар арасында конкурс үткәрергә планлаштыралар. Хатын-кызлар белән дә эш уңай оештырылган. Төрле чаралар уздыралар. 2019 елның 7 декабреннән мәчеттә Белоруссиядә бердән-бер булган ислам тарихы музее да эшли. Ислам дине тарихы биредә татарлар белән тыгыз бәйләнештә. Безнең игътибарны Белоруссиядәге татар нәселләре тугралары җәлеп итте. Мусульмане, в частности татары, с Поволжья, с Крыма, здесь появились по официальным данным 620 лет назад. Мусульмане были сюда приглашены на территории бывшего Великого княжества Литовского в качестве военной элиты, военной заслуги мусульман. Они нашли свое отражение в политике государства, и местные князья наделяли земельным наделом татар. Татар наделяли дворянским, в частности, как здесь называется, шляхетским званием, татар с присвоением родового герба. Биредә туграларның барсы да түгел, алар тагында күбрәк дигәнгә мәдәшебез. Инде музейда сакланучы экспонатларга килсәк, биредә алар халык белән бергә җыелган. Монда кулъязмалар да, инде хәзерге чорда басылган китапларда саклана. Это факсимильная копия Корана 16 века, написанного в Османской Турции. Это личный дар президента Турции Реджеп Тайип Эрдогана на открытии мечети. Музейның этнография пешмагы аерым игътибарга лаек. Здесь экспонат очень ценный. Это традиционная одежда мусульманских священнослужителей, имамов. Зеленая джубба – это одежда имама из города Ивье, и османская феска. И здесь у нас представлены фотографии татарских поселений в Белоруссии. Здесь у нас фотографии где-то начала 20 века демонстрируют татар белорусских. Здесь на севере Беларуси одна из самых северных точек поселений татар Беларуси, город Мядель. Минск шәһәре җәмигъ мәчетенең үзенең бай китапханәсе дә бар. Менә без аның хәзер бер бүлегендә. Һәм нәкъ тә менә шушы бүлеккә керүебез дә юкка гына түгел. Җәмигъ мәчете Татарстан Республикасы Диния нәзарәте белән тыгыз хезмәттәшлек итә. Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллин да биредә 2 тапкыр булып китәргә өлгерә. Һәм беләсез, менә бу стенд тулысынча Татарстан Диния нәзарәтенең шушы Минск шәһәренә бүләк итеп бирелгән китаплардан тора. Мы, мусульмане Беларуси, имеем различные направления по сотрудничеству с муфтиатом Татарстана. Одно из таких направлений – это перевод смыслов Корана на татарский и на русский язык, Калям Шариф, который был презентован в конце 2019 года. И также мы, мусульмане Беларуси, запросили макет из Думы Татарстана с тем, чтобы этот перевод смыслов Корана перевести на белорусский язык.
Халкыбыз зыялы гомер-гомергә кайда гына яшәсә дә үз телен, динен саклап кала алган. Милли хисләр көчле, ул буыннан буынга күчә. Киләчәгебез якты булсын. Гөлия Садыкова, татарлар, Минск, Белоруссия. Татар булуыбыз белән. Ой, татар булып, шатланып әйтәм, татарча сөйләшәм. Польшада поляклар татарча сөйләшәсе килә. Потому что Татарстан бик үзен күрсәтте, Аллага шөкер. Тагы-тагында гөрләп, матур гына булсын, тагын байып китсеннәр. Әйе, бөтенесенә дә әйтәм, президентларга, бөтен безне кем каршы ала, сау-сәламәт булсыннар. Уңышлык телим, күп итеп. Матур тавышлы моңлы җырчыларны татар сәхнәсенә Татарстан һәм Башкортстан гына бирә дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Ләкин бу көннәрдә татар моңы халыкара телевизион конкурсының Россия җирлекләрендә узучы сайлап алу турларына Казаннан барган сәнгать осталары илебезнең башка төбәкләрендә гаять матур, зәвыклы җырчыларны ачыклап кайта. Шундый сайлап алу бәйгесенең чираттагысы Ульяновский шәһәрендә узды. Анда Идел буендагы берничә өлкәдән 30дан артык җырчы һәм халык уен коралларында уйнаучы үзешчән сәнгать остасы катнашты. Мәшһүр җырчы Илһам Шакиров исемен йөртүче мәртәбәле бәйгенең Сембер ягында үткән турын безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да күзәтте. Синең фонограмма инструменталмы? Фонограмма. Әйбәт, әйдә нинди зәңгәр күлмәк. Әле бәйге башланырга шактый вакыт булса да, мәдәният йортында иртәдән үк әнә шулай әзерлек эшләре башланган иде инде. Кемдер киемнәрен, фонограммаларын әзерләй, кемдер тавышын сынап карый. Чыннан да моннан 11 ел элек башланган әлеге җыр бәйгесе бүген Идел буе төбәкләрен генә түгел, бөтен татар дөньясын кузгалтты. Милли сәнгать тормышына яңа сулыш өрде. Бу конкурс Илһам абый исеме бирелгәч, монда айрыша таләпләр күтәрелде. Элек алдагы елларны регионнар айрым номинация буларак бара идегез. Әйтик, Татарстан, Башкортстан үзе бер номинация буларак җырчылар, регионнар айрым бара иде. Быел инде андый хәлләр бетте. Шуңа күрә конкуренция уже монда бик күп картты. Татар моңы бәйгесенең сайлап алу турында катнашучылар 2 номинациядә көч сынашты. Чуашстаннан килгән данлыклы Мишәр ансамбле җырчысы. Бүген Казан дәүләт консерваториясендә укучы Разилә Серенеева бик күп иҗади бәйгеләрдә чыгыш ясаган кыз. Бүгенге конкурста халык уен кораллары номинациясендә чыгыш ясый. Каждый конкурска килгәндә ханам каушы. Ул бөтен кеше шулай да миңа кажется, әгәр җырыңны яхшы белсәң дә, яхшы уйнасаң да, дәррәү каушы аттыра. Яшь башкаручылар бәйгесенә бүген Чуашстаннан 10-гә якын егет һәм кыз килгән. Татарстанның һәм Чуашстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәрит Гыйбаддинов белдергәнчә, алар татар сәнгатенә кагылышлы бер генә бәйгендә калдырмыйлар. Мөмкин булганча катнашырга тырышабыз ди. Ул төрле форматта үтте инде. Исемләрендә дә яңа шундый яшьләр арасында җырчылар безнең конкурска сыерды. Аның бит сыйфатына дәрәҗәсен туры килә ди җырчылар кирәк бит безнең. Аңлыйбыз. Байтак җырчыларның тыңлау барышында Казан кунаклары аларга киңәш тәкъдимнәрен дә җиткерде. Нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Беренчедән, Илһам Шакиров исемен йөрткән конкурста Илһам абый репертуары булганда, җыракта без күбрәк аңа игътибар итәбез. Гадәттә инде күбрәк өстә кадракларны алалар. Менә без бүген шулай ук шахта, сарман, аларның барысын да ишетәбез. Һәм бүген дә алар яңгырадылар. Киләсе буыннарга, менә киләсе конкурсларга сирәк яңгыраган, халык телендә булган, әмма ләкин сәхнәләрдә бик сирәк ишетелгәннәрне ишетәсе килә. Ульяновск мәдәният көллияты студенты Айгөл Әлмәтова байтак конкурсларда катнашса да, татар моңында тәүге тапкыр чыгыш ясавы, дулкынлануы сизелеп тора. Мондый зур конкурсларда авыр җырларга дулкынмыйча, синең алдында шундый кешеләр, зур кешеләр утырада, шул сферада. И белмим, минем йөрәгем чыгып төшә дип уйладым. Сәхнәгә чыккачтан беренче куплетны җырлаганда әлбәттә дулкынландыра. Ә инде аннан соң кирип китәсең, җырга ынтыла. Ульяновск татар мәдәният үзәге җырчысы Илдар Насиров моннан 4 ел элек татар моңында катнашып, Зәлфия Шакиров исемендәге премиягә лаек була. Сайладым моңлы җырны.
Озынрак, özün köy bilen degeni, менә Зиннур абыйның Нур Мөхәммәтовның җырын сайладым. Сары Садыйкова иҗат иткән җырын. Оештыручылар белдергәнчә, татар моңында катнашырга теләүчеләр ел саен арта бара. Безгә бик күп заявка анкеталар килә башлады. Без шушы заявкалар арасында да үзебезчә сайлап алып иң-иңнәрен генә шушы татар моңының сайлап алу турына тәкъдим иттек. Бүгенге сайлап алу турында катнашып, җиңү яулаганнар апрель айында Казанда узачак Бөтен Россия бәйгесендә үз төбәкләрен тәкъдим итәчәкләр. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәрвакыт сезнең белән элемтәдә торабыз. Һәрвакыт хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.